Әссәламегаләйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр, туганнар, дуслар. Бүген без изгелеккә алынган кешеләр турында, оешмалар турында еш кына ишетәбез. Без кешеләр бер-беребезгә ярдәм иткәндә генә Җир шарында тормыш та, яшәү дә дәвам итәчәк. Без бит бер-беребезгә бик кирәк. Беренчедән, изге Рамазан ае. Икенчедән, арабызда җылы сүзгә, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр бихисап. Бүген кылган изгелекләребез Каф тауларыдай савапка ия булыр. Мәркәзебездә Ярдәм мәчетенең хәйрия фонды бу саваплы гамәлләрен өлкән яшьтәге ветераннарга, мохтаҗларга һәм күрү бәхетеннән мәхрүм булганнарга юнәлдергән. Әлеге акция Тормыш юлы дип атала. Хәйриячеләр мохтаҗларга кайнар ризыклар, ашамлыклар, дарулар тарата. Менә шундый изгелек кылган кешеләргә карап, күңелдә өмет чаткылары кабына. Димәк, безнең җәмгыятебез дә, кешеләр дә бөтен авырлыкларны бердәм булганда һәм изгелек кылу юлы белән җиңәчәк. Әйдәгез әле. Без бергә-бергә изгелек эшләргә ашыгыйк.